أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقي واعتصامي إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. Барлык галәмнәрнең Раббысы булган, безне үзенең төрле нигъмәтләре белән нигъмәтләгән Аллаһ Субханаһу Тәгаләгә хәмд һәм саналар барча мактауларыбыз, салаватларыбыз булса иде. Аллаһ Тәбарака ва Тәгаләнең хабибе һәм хакыйчысы галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрелгән сөйкле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа алейхи сәлам хәзрәтләренә, аның хөрмәтле гаиләсенә, барлык сәхабәләренә сәламнәребез һәм салаватларыбыз булса иде. Аллаһка шөкер, Рамазан аеның 10 көн узды. Аллаһ Тәгалә уразаларыбызны кабул итсе иде һәм барыбызга исәнлектә, саулыкта, гаиләләребез белән Рамазан аены уразада уздырырга насип итсә иде. Мөхтәрәм дин кардәшләребез, барыбыз истә тотабыз, Рамазан аенда Коръан индерелде. Бу аенда бер бөек дәрәҗәле мөбарәк кеше бар, исеме аның Кадир кичәсе. Бу кичтә Аллаһ Тәгалә тулысынча Коръанны беренче күккә Лаухул Махфуздан индерде. Һәм шуннан соң мәләк, фәрештә, Джибраил алейхиссалам пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә 23 ел эчендә өнешләп китереп торды. Һәм Коръанны эчтәлеген 3 өлешкә бүленә. Беренче – ул иман нигезләре турында, икенчесе – ул шәригат хөкемнәре турында, һәм өченчесе – ул элек булган халыкның тарихы турында. Рамазан аенда Коръанны уку һәм Коръәнгә зур игътибар бирү – ул безнең пәйгамбәребез алейхиссалам сөннәтенә туры килә. Чөнки безнең пәйгамбәребез алейхиссалам һәр Рамазан айы Джибраил фәрештә белән алейхиссалам Коръәнне тулысынча укый булганнар. Һәм сахабалар да, табигыйлар да, һәм галимнар да Рамазан айында Коръән укуына аерым игътибар биргәннәр. Һәм инде әгәр дә ки без бөтенебез гарәп теленә белмәсәк, ләкин гарәп хәрефләренә өйрәнеп, Коръәнне укып башласак, без укыган хәрефләр өчен Аллаһ Тәгаләнең әҗер саваплары ирешербез иншаллаһ. Чөнки Пәйгамбәребез алейхиссалам әйтте: «Кем Аллаһның китабыннан бер хәреф укылса, аңа бер изгелек язылыр». Ә бу изгелек тагы 10 тапкырга артырылыр. Мин әлиф лам мим бер хәреф дип әйтмим, әмма әлиф ул бер хәреф, лам ул бер хәреф, мим ул бер хәреф дип әйтте. Һәм Пәйгамбәребез алейхиссалам үзенең хадис шәрифләрендә бик күп урыннарда Коръән укуның фазилетләре турында безгә аңлатып калдырган. Шулай ук хадисләрдән бер хадистә Пәйгамбәребез алейхиссалам әйтте: «Коръәнне оста укучы белән илче фәрештәләр булыр. Ә кем инде Коръәнне тотлыгып, авырлык белән укуса, аңа ике әҗер булыр». Һәм фазилетләрдән берсе ул Коръән укучысына шәфәгатьче булыр. Пәйгамбәребез алейхиссалам әйтте:
Qur'onni o'qiymiz, chunki u o'quvchilarga qiyomat kunida shafaatchi bo'lar degan. Shular u fazilatlardan birisi, u fizik yoqdan da Qur'on o'qining fazilati bor. Alloh taolo Al-Isra surasida 82-chi oyatida aytdi: Bismillahir Rahmanir Rahim. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين بس مؤمنين كمنرنا شفاء آياتنا وقرآننا رحمة لكمنرنا إندرى بس Bu turunda galimlerden verse İbn Abbas bizden peygamberi bizden aleyhisselam tuğanı Hem bir zor galim idi, Allah'ın Allah'tan razı olsun eğitti. Kur'an'ı okuyan kişine ülken yeşke cidkeş, hatırsız kaldan Allah-u Teala azat iteşek. Allah-u Teala varımızda, galimlerimizde selametlik, tınıçlık, bolluk, bereket nasip etsin. Hem tutkan orazalarımızda kabul olsun. Amin. Barak Allahu lana ve lakum ve lisairil mu'minin vel mu'minat vel muslimin vel muslimat el ahya'i minhum vel amvat inneke sami'un qaribun mucibu da'at innehu sami'u du'a.